Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Язгы көн ашыктыра. Сорман районы басуларына эре агрофирмалар һәм крестьян фермер хуҗалыкларының механизаторлары гына түгел, студентлар да чыкты. 21 гасыр кулибиннары шул исем астында 5-нче тапкыр үткәрелүче бәйге техник иҗат белән шөгыльләнүче сәләтле укучыларны барлады. Юксынып зурлау Казанда халык шагыйре, драматург һәм күренекле дәүләт эшлеклесе Рәзил Вәлиевкә багышланган әдәби кичә булып узды. Бу көннәрдә башкалабыз Казан халыкара зур делегация вәкилләрен кабул итте. Алар БРИКС уеннарына әзерлек барышы, шәһәрнең спорт объектлары, спортчыларның яшәү шартлары белән таныша. Бүген алар теннис академиясының спорт комплексына баралар. Делегация арасында Афганстан, Бәхрейн, Венесуэла, Гарәп әмирлекләре вәкилләре дә бар. Исегезгә төшерәбез, БРИКС уеннары Татарстан башкаласында июнь аенда уза. Анда 4000-нән артык спортчы катнашыр дип көтелә. 380 медаль комплекты уйнатыла. Апрельнең беренче яртысында республикада аномаль җылы булды. Беренче 2 атнаның уртача температурасы нормадан 4 градуска югары иде. Якындагы көннәрдә тагын да җылыта. Җомгадан, ягъни 19 апрельдән 25 градуска кадәр җылы була дип фаразлый синоптиклар. Бүген исә урыны белән яңгыр, көндез һава температурасы 19 градуска җитә. Республикада барлык районнарда диярлек язгы кыр эшләренә кереште. Хәзер уҗым культураларын тукландыру, ашламалар кертү һәм тырмалау бара. Әйтик, Сорман районында 60 000 гектарда чәчү үткәрәсе бар. Кырга эре агрофирмалар һәм крестьян фермер хуҗалыкларының механизаторлары гына түгел, студентлар да чыкты. Сорман районыннан безнең репортаж. Сорман аграр күллияте басуларында сабан культуралары тырмалау һәм чәчү бара. Тракторларда яшь егетләр, 2-нче һәм 3-нче курс студентлары. Машина йөртүнең теоретик өлешен алар күллиятның үзендә тренажерларда уза, механизмнарның төзелешен өйрәнә. Рамзан Әхмәтов өчен бу беренче язгы чәчү кампаниясе. После того, как мы уже наберемся больше практики, начнем хорошо уже барановывать, то мастера остается, мы сами уже на тракторах ездим. Студентларны әзерләүдә зур роль уйный. Булачак механизатор осталыгы турыдан-туры остазларга бәйле. Җегетләр, мастерлар ярдәмендә басуны тырмыйлар, тырма агрегатларында йөриләр. Авыл хуҗалыгы күллиятенең 730 гектар чәчүлек җирләре бар. Анда егетләр үзләренең мөмкинлекләрен күрсәтә. 3-нче курстан соң алар инде оста трактор йөртүче, комбайнчы булып җитешә. Полностью ошлама, горючий смазочный материаллар, майларында селектлер и семенной материал полностью җитәрлек үзебезгә. Урып җыю барышында яшь механизаторлар өчен барлык шартларда тудырыла. Кырга үз яшьтәшләре, булачак профессиональ пешекчеләр әзерләгән иртәнге һәм төшке ашны китерәләр. Егетләребезнең тамаклары тук булсын өчен барысын да эшлибез инде, тәмле итеп пешерергә тырышабыз. Җирле агрокүллияттән тыш Сорман кырларында 4 эре агрофирма һәм 30-га якын фермер хуҗалыгы эшли. Бүген язгы кыр эшләренең кызган чагы. Быел игеннәр 60 000 гектарда чәчелергә тиеш. Алдагы ел белән чагыштырганда шулай ук минераль удобрениялардан, ашламалардан кертеләчәк. Шул 115 килограмм действующее вещества булып чыгачагында. Метеорологлар мәгълүматларына караганда, ноябрьдән мартка кадәр республикада 276 мм явым-төшем булган дип белдерә. Бу норманың 170%. Һаваның уңай температурасы кырларда карның тиз эрүенә китерде. Шуңа күрә язгы чәчүне кыска вакыт эчендә сыйфатлы итеп уздыру төп бурыч булып тора. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Илсур Валиуллин, Татарстан яңалыклары, Сорман районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. 16 марттан башлап республикада һәр шимбә Казан шәһәренең 14 мәйданчыгында, Чаллы шәһәрендә һәм Яшел Үзән районының 2 мәйданчыгында, Түбән Кама шәһәренең 3 мәйданчыгында авыл хуҗалыгы ярминкәләре узган шимбәдә Казанда ярминкә мәйданчыкларын Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Мурат Җаббаров карап чыкты. Узган 5 ярминкә атнасы йомгаклары
мәгълүматлары буенча 340 миллион сумлык авыл хуҗалыгы продукциясы сатылган. Ярминкәләр үткәрү өчен 33 муниципаль район җәлеп ителгән. Ярминкәләр 28 апрельгә кадәр дәвам итә. Татарстанның 30дан артык районында язгы кыр эшләре бара. Басуларда уҗымнар һәм күп еллык үләннәр биләгән мәйданнарга минераль ашлама кертәләр. Бу турыда Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы хәбәр итте. Республикада 527 мең гектардан артык мәйданда уҗымнарны, 350 мең гектарда күп еллык үләннәрне тукландыру бурычы тора. Моннан тыш, Актаныш, Апас, Буа, Биектау, Лаеш һәм Ютазы районнары туфракны тырмаларга киреште. Шулай ук язгы басу эшләренә тулайым алганда 98% техника инде әзер. Республика гидрометео хезмәте мәгълүматлары буенча ноябрьдән мартка кадәр 276 мм күләмендә явым-төшем күзәтелгән. Бу норманың 170%. Уңай һава температурасы кырларда карның тиз эреп бетүенә һәм үсемлекләрдә вегетация башлануына китерде. Терлекчелек продукциясын арттырырга һәм язгы кыр эшләрен тиз арада башкарып чыгарга. Авангард агрофирмасының коммуна хуҗалыгы базасында авыл хуҗалыгы белгечләре катнашында үткән киңәшмәдә шундый бурычлар телгә алынды. Коммуна бүлекчәсенең товарлык сөтчелек фермасында сыерлар, тоналар, бызаулар асрала. Бүгенге көндә сыерлардан тулайым тәүлек савым 9,5 тонна тәшкил итә, шуның 8дән артык тоннасы дәүләткә озатыла. Коммуналылар бер ай эчендә тәүлек тулайым савымны 10 тоннага, товарлык продукция күләмен 9,5 тоннага җиткерергә исәплиләр. Тулайым агрофирма буенча да шундый ук шартлар куела. Баш санын сакларга, симертүдә югары үсешкә ирешергә. Сөт җитештерү узган елга карата 5 тоннага арткан. Продуктлылыкны арттыру тоналарны тизрәк өлгертү хисабына да алып барыла. Ягъни аларны кыскарак вакытта тиешле авырлыкка китерергә кирәк. Наша задача не 14-15, а 13. Безнең бурыч 14-15 айда түгел, ә 13-14 айда таналар 400-420 килограммга җитәргә тиешләр. Бу вакытта аларны ырлыкландырырга кирәк. Киңәшмәдә катнашучылар коммуна җәмгыятенең машина трактор паркында булып, анда техниканың язгы кыр эшләренә әзерлеген карадылар. Бүгенге көндә аларның бер өлеше кырларга чыкты. Районда күп еллык үләннәрне, уҗымнарны тукландыруга кирештеләр. Быел язгы культураларны 60 мең гектар чәчү күздә тотыла. Ырлыклар әзерләп куелган. Семенами мы обеспечены 100%. Ырлыклар белән без 100% тәэмин ителгән. Техник культуралар буенча да шундый ук хәл. Көнбагыш, чөгендер, кукуруз ырлыклары да 90% кайтарылган. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Республикабыз районнарында техник иҗат белән шөгыльләнүче укучылар өчен оештырылган 21 гасыр кулибиннары дип исемләнгән бәйге быел 5нче тапкыр сәләтле укучыларны барлады. Актаныш районы укучылары да 50гә якын эшләрен тәкъдим итте. Алар арасында технология, сәнәгать, робота, техника номинациялары бар. 8нче сыйныф укучысы Данил Гарипов 21 гасыр кулибиннары бәйгесенә үзе ясаган техникасын алып килгән. Моторы бензопила, ә калган өлешләрен велосипед һәм мотоциклдан алган. 3 тәгәрмәчле техниканы бер атна эчендә башкарып чыга ул. Велосипед алдым да инде, артына арама эшләдем, өстенә мотор куйдым да инде. Сип куйдым, вал куйдым, тәгәрмәч. Арбашы чек менә, шуңа бер нәмә кисалып бирергә инде. Укучылар сәламәтлек, технология, сәнәгать һәм робототехника номинацияларында эшләр тәкъдим итә. Жюри куйган иң беренче һәм төп таләп эшләнмәләрнең бүгенге көндә актуаль һәм чыннан да файдалы булуы. Ә андыйлар биредә күп. Күрсәтелгән авыр тагыплайында, без куштык хәзер. Ике кеше ортага тигез итеп куйгач, старт бирелә дә, тарта башлыйбыз. Тартты кайда? 21 гасыр кулибиннары бәйгесе быел 5нче тапкыр уза. Ел сайын 50гә якын эш тәкъдим ителә. Бу олимпиада да инде балалар үзләренең укытышы белән берлектә, теннис белән берлектә эшләрен тәкъдим итәләр. Район укучылары сәләтле һәм яңа идеялар белән яналар. Жюри әйтүенчә, һәрберсе игътибарга лаек. Бәйгенең максаты укучыларның сәләтләрен ачып, осталыкларын тагында камилләштерү. Альбина Султанова, Ләлә Зайнуллина, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.
Республикабызда елдан-ел яңа мәчетләр, мәдрәсәләр ачыла. Шундыйларның берсе тиздән Опас районында да сафка басырга тора. Рухият мусульман яшьләрен тәрбияләү үзәге мәдрәсә төзелеше тәмамланып килә. Биредә намаз уку бүлмәләре, укытучылар, балалар өчен уку бүлмәләре һәм заманча ашхана урнашкан. Бүгенге көндә эшләр ни дәрәҗәдә башкарылган? Бу турыда алдагы язмада. Төзекләндерү эшләре район башлыгы Ойрат Җиһаншин ярдәме белән башланган. 1990 елларда төзелгән бинада капиталь ремонт төзекләндерү бара. Район җитәкчелеге безнең монда барган ремонт эшләрен һәрдаим үз алдында тота. Бинаның ярты өлеше төзекләндерелгән, тәрәзәләр алмашкан, эш бүлмәләре үзгәрә. Түбәсен дә сүтеп яңадан япканнар. Бу якта эш беткәннән соң икенче өлешенә күчәләр. Опаста рухият мөселман яшьләренең тәрбия үзәге мәдрәсә төзү азагына якынлаша. Кирү юлларына асфальт түшәлгән, тротуарлар эшләнгән, коймалар тотылган. Яхшы тәрбиясына тырыштык, инде по проекту, теге арматуралар белән, ниләр белән. Бинаның эчке өлешендә идәннәргә келәмнәр җәелгән, җиһазлар куелган, җылылык, су һәм канализация әзер. Бизнес белән шөгыльләнүче җегетләребез бик катымын төзелешендә булыштылар. Әтисе дә, үзе дә шушы Опаста торган Закрудиновлар гаиләсе килеп чыкты. Әлхәмдулилла, менә халарында үзләренең фонд ярдәме нигезендә шушы бинаны матур иттереп ясап бирделәр. Халык булышты, халык менә юлда басып торганда килеп акча биреп киттеләр. Район мөселман яшьләренең рухият тәрбия үзәге Сәләт балалар иҗат йорты янәшәсендә урнашкан. Ул проект буенча барлык таләпләргә туры китерелгән. Төзелеш район башлыгы Ойрат Җиһаншин, иганәчеләр, район халкы ярдәме белән башкарыла. Просто эшкә барам, мен төзергә. Менә шулай итеп бирдем инде. Мен алай теге аны инде ниятта шулай инде, менә шулай ясап чыгу ниятта. Шушы пансионатта төзибез инде. Пансионат бер кисәге булачак, монда дини мероприятиялар була, дәресләре, мероприятиялары. Биредә намаз, мөгаллимнәр, балалар укыту һәм заманча аш бүлмәләре урын алган. Балаларны Коръән хафизлеккә өйрәтү өчен бүлмә бар. Укытыр өчен аерым кеше килер дип көтелә дип бүлеште район мөхтәсибе Мирхат хәзрәт Җамалиев. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Чулпан Сабирова, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Шушы көннәрдә Галискар Камал театрында Разил Валиев яткәре дип исемләнгән иске алу кичәсе булып узды. Әлеге чара Рәшит Вахапов фонды ярдәме белән оештырылды. Татарстанның халык шагыйре Разил Валиев исеме Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте фондына яшь җырчыларны танытырга булыша. Чарага Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, шулай ук төрле илләрнең генераль консуллары да килгән иде. Яткәрле чарадан безнең чираттагы репортаж. Язучы, шагыйрь, драматург, милләт сакчысы, дәүләт эшлеклесе Разил Валиев турында бик озак сөйләргә мөмкин булыр иде. Без аны һаман да сагынып искә алабыз. Аның сүзләренә язылган моңлы җырларны тыңлап юанабыз. Татарстан Республикасы Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кичәдә озаклап уртак матур хатирәләре белән бүлеште. Уларны китәдер Разил белән Мәскәүгә, барып югары советка, башка җитәкчеләргә Монда халык бар, монда Разил белән баргач, инде ышанып, таянып аңарга барадыр идем. Безнең фикер бер булгач, без шушына ризалык алып кайтадыр идем. Разил Валиев яткәре дип исемләнгән әлеге чараның төп оештыручысы Рәшит Вахапов исемдәге Татар мәдәнияте фонды. Аның җитәкчесе Рифат Фаттахов әйтүенчә, Разил абый фестивальнең үсешенә зур өлеш керткән. Соңгы 4 елда яңа татар җыры бәйгесенең жюри рәисе дә булып торган. Разил Валиев һәм Вахапов фестивале бик тыгыз бәйләнгән. Разил Валиев бик озак еллар дәвамында Вахапов фестиваленең кайгыртучылар советы рәисе иде. Разил Валиев иҗатына, мирасына үзе киткәннән соң шундый зур масштабтагы, зур сәхнәдәге мөгаен беренче кичәдер. Разил Валиевның иң билгеле җырларын Татарстаныбызның танылган артистлары һәм яшь талантлар башкаруында ишетүе аерым бер ләззәт тудырды. Татарстанның халык артисты Рөстәм Асаев 20 миллион җырын башкарганда хисләр ташкынына биреләм ди. Монда бөтен тормыш алынган. Ачы сугышның
корбаннарын күрсәтелә. Монда бит инде солдатлар бердән сугышта һәлак була, икенчедән монда тол хатыннар турында эмоция бик күп. Илһам Шакиров белән Разил абыйның иҗади дуслыгы нәтиҗәсендә барыбыз да белгән Дулкын, Таң җыры, Бер алманы бишкә бүләк җырлары барлыкка килә. Разил абыйның иҗатташ дусты Ркаил Зайдулла аны сагынып искә ала. Мин аның белән әлбәттә якыннан таныш идем. Мәктәптә укыган вакытта ук аның бик кызыклы вакыйгасы да бар. Үзе дә сөйләргә ярата иде. Кайдан белдең? Монда минем эштә утырган бүген бит ял көне ди. Мин әйттем, шагыйрьләр өчен ял көне юк. Улар һаман килеп сөйли. Ул уларны фатиры кысан, гаилә, кызы, хатыны языр өчен бит ялгызлык кирәк. Ул эшкә килеп яза торган булган ял көннәре. Камал театрының олы залы шыплап тулган иде. Ул 1000гә якын тамашачыны сыйдыра. Разил Вәлиевнең иҗатын ихластан яраткан әдәбият сөючеләр килгән бирегә. Разил абый безнең йөрәкләрдә, безнең күңелләрдә ул инде мәңгегә кереп урнашкан. Алдагы буыннарда, балалар да аның иҗатын белсен, укысыннар иде. Миңа калса, аның һәрбер китабында һәрбер җөмләсе бик зур мәгънәле, бик зур өлеш кертте бит ул безнең татар әдәби дөньясына. Мин аны бик ихтирам итәм. Разил Вәлиев ядкари кичәләре шулай ук 23 апрельдә Чаллыда Сара Садыкова залында, 25 апрельдә Түбән Каманың халык иҗаты йортында булыр дип көтелә. Миләүшә Мусина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Казанда Иран миниатюрасының сәнгать күпер буларак дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. Анда каллиграфия һәм миниатюраның иң яхшы үрнәкләре, шул исәптән танылган рәссам Риза Бадыр Әссам эшләре тәкъдим ителгән. Иран сәнгатенең үз тарихы, үз фәлсәфәсе. Күргәзмә белән Казан дәүләт мәдәният институтында танышып була. Ул Әбүгалисина фонды ярдәмендә Иран Республикасының Казандагы генераль консуллыгы белән берлектә оештырылган. Илнең эшче кулларга кытлыгын ничек хәл итәргә? Чит илләрдән эшчеләр кабул итүнең тәртибе үзгәрерме? Әлеге һәм башка сорауларга җавап бирү өчен без бүген студиягә Россия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты, Татар Федераль Милли мәдәни автономиясе советы рәисе Илдар Гыйлметдиновны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Илдар әфәнде. Хәерле көн. Крокус-Ситидагы фаҗигадан соң безнең халыкта, бигрәк тә хөкүмәттәгеләр тарафыннан да кай вакытта, депутатлар тарафыннан да ишетәбез, читтән эшче куллар кертүне тыярга вакыт җитте, безнең үзебездә дә кеше җитәрлек дигән фикерләр яшая башлады. Менә бу мәсьәләгә депутатларның уртак бер фикере бармы? Һәм үзегезнең шәхси фикерегезне ишетәсем килгән. Бездә инде теге күп төрле фракциялар булганга, күп төрле партияләр үзләренең юнәлешләре буенча эшләгәнгә фикерләр төрлечә. Ләкин мин үзебезнең менә шәхси фикерне дә әйтәм, һәм безнең инде безнең аралашулар нәтиҗәсендә дә уртак бер фикер. Әгәр дә инде безгә үзебезнең кешеләр җиткән булса, без әллә кайчан инде аларны кертмәгән булыр идек. Кызганычка каршы, бүгенге көнне безнең экономикабыз төрле юнәлештә, төзелештә булсынмы ул, теге шәһәр хуҗалыгында булсынмы, анда гел роботлар гына чабып йөрми. Анда җыштырырга кирәк, анда авыр эшләрдә эшләргә кирәк, кара эшләрне эшләргә кирәк. Шуңа күрә без мәҗбүр рәвештә шушы читтән кертергә әзер. Мәҗбүр рәвештә. Әлбәттә, бу аларны кертү мәсьәләләрен кемнәр керә, ничек керәләр, таләпләрне кем алар белән шөгыльләнә, ныклап карарга кирәк. Монсы ачык, без бу турыда инде күптән әйтеп киләбез, һәм тиешле юл картасы да булдырылган, һәм шушы юл картасы нигезендә без законнар кабул итәргә тиеш. Менә якын арада безнең керергә тиеш шушы илебезгә керә һәм чыга торган чит ил гражданнарын тәртипли торган федераль закон. Ул бик зур,
Анда инде без аның проектын эшләгән вакытта бездә катнаштык дип әйтәсем килә. Аны хөкүмәт кертә безгә. Күп кенә мәсьәләләр шушы законда каралып һәм тәртипкә салыначак. Шушындый менә комплекслы бер караш бар. Әле мин барсында теге әйтеп бетермәдем. Аның бөтен нишкәлекләре күп, ләкин бер кайшанда без ничектер теге менә бу теманы милләт ара бер-береңә, бер милләтнең икенче милләткә начар итеп карашына җибәрмәскә кирәк дигән фикерне әйтәсем килә. Зинһар моңа без барырга тиеш түгел. Без шушы милләт ара таркалуга, тартышуга барып җитәбез икән. Бу инде безне шуны телиләр дә бит инде читтән, шулай ук безнең дошманнар шуны гына телиләр. Бит шушыннан шул ук илләрдән кергән гражданнарның безнең бүгенге милләт кешеләренең шул ук үзбәк, кыргыз, анда безнең Россия гражданнары да бар, шундый милләттә яшәгән. Аларның күбесе инде фәлән дистәләгән ел элек монда торып яшәгән. Советлар вакытыннан бирле яшәүчеләр бар. Без нәрсә хәзер аның милләтенә карап аны син шулар белән җинаять кыргансыз икән дип. Террорның һәм шундыйның аның җинаятьчеләрнең билеты юк. Аларны кем булуына карамастан, аларга карата нык каты чаралар кулланырга кирәк. Илдар әфәнде, карашлар да эшләүчеләр аңлашыла инде, бездә карашлар эшләгән теләүчеләр юк дип әйтәбез инде, ким әз дип әйтәбез, ләкин караш түгел инженерлар, укытучылар да җитми бит әле бездә, әйме? Менә президент миңа калса бер моның бу проблеманы хәл итүнең бер юлын күрсәтте шикелле. Бер профессия кешеләренә Мәскәүдә дә, Казанда да, Пермьдә дә бер төрле хезмәт хакы түләү турында. Бу кайчаннан тормышка аша башлаячак һәм бу гомумән мөмкин эшме? Мәскәүдә дә һәм бездә дә яки анда башка бер регионда да бер үк төрле хезмәт хакы түләү кыен булачак, чөнки Мәскәүдә сез уртача хезмәт хакы күп микәнен беләсез. Икеләтә бездә дә артык. Инде бездә мисал өчен шул ук башка регионнарга караганда да артыграк. Бу инде беренчелектә тигезләү булмый, ләкин менә мисал өчен мин укытучыларны алам, мин укытучы буларак. Укытучы 18 сәгать эшләгән өчен атнасын анда хезмәт хакын төрле җирдә төрлечә алалар. Ул бит инде шул ук кая булса да бездәме, Мәскәүдәме, анда Махачкаладамы шушы 18 сәгать эшләгән өчен хезмәт биргән, аның хезмәткә түләүе бер булырга тиеш. Шуңа күрә быел тагын жаңа программа китте, федераль программа. Аңа әйбәт кенә акча чыгымнары каралган. Менә шушыларның турак урыннарын, уку урыннарын тәртипкә салу өчен акча чыгымнары. Һәм аларны да юнәлешле рәвештә билгеләргә. Бик зур рәхмәт тәфсилле җавапларыгыз өчен. Ага табадан шайтырып, актуаль мәсьәләләргә сөйләшергә насыйп булсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итәм. Иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сиңа қарап уйға шомдым әлі, неге Сүйінбике манарасы. Син тұрасың, ауышсаң да біраз. Шулық, жыр, дастаннар бағанасы. Тарих үзе сақлап, йоқлап қалған. Хәзір ник ят көрсін заманасы. Биек, яки бүйік болған үшін бүгін юқ үлесі, я ауасы. Бошқа хәзір заманасы. Биік болу жеңіл язмыш түгел, юқса Сүйінбике манарасы. Негізі халық көңілінде бұл сағына нық тұрадыр бағанасы. Сіз мәңгілік халық хейкелләре. Сізні юқ хишнинің аударасы. Шунда
шундый язмыш бәхет түгелмени? Сөембикә манарасы. Сөембикә манарасы.